tövlük boyunda mehar kişi tugul. Basılıp çıktı bu yılga Tokay Primesine kandidatlar isimligi. 9 yazışı min bizimizin yazışı sözü içinde bizimizin edebiyat duruşu içinde bir kurulanan. Hem şuşunda iş vakti bile degende hazır ne için soňalet Türk negizlerinin birisi bolgan edebiyat oksaganda, Ýozlar Birligi oksaganda, yani nige istradan tekşerip otaşasız diye sorular bolgan. Tatar milletinin birden bir buruşu, bizning yaşowynyň birden bir buruşu. İli biz millet bolup golabız da döwlet üçin güreşebiz. Egerde biz döwlet üçin güreşerlik millet buludan toktaganbız eken, значит, uylabız biz Urus Ivanyna uşulabız. Bizning bulay da 40-42% bala Urusga kitip bara. Bizning televidение bir gene, no, 2 programmamada Россия вклинил текайинде, Татарстан кытыр катагы шушы тыйын быйынды көбүрөөк. Birden bir bizim şuşu kanalda, mine şuşuda tüben zavaklı jırşıları çıkarırga kerek değil, ezgine kriteri bulga kerek, ezgine Hutsavit şekilde diyen zamanda televizyona çıkı mümkün değil, radyoda yazdırmışsa senin televizyona programa 40 milyar. Мен ойлаймын айтам, Мәскәүдә мына культура каналы бар. Бәлкем безгә мына шушы үзебезнең ничек дип әйтим инде, укыган яхшы җырчылар күрсәтә торган, классик әсәрләрне башкарып җырчылар күрсәтә торган, хотя бы атнага bir nindi материал затратсыдан башка эшләргә була. Шушы каналның нишләп тыйынлы планетаны, бөтен дөньяга күрсәтә торган тыйынлы планетаны татарның сәнгатенә генә кырмаска. Чөнки сәнгать ул безне бөтен дөньяда таныта торган bizning birden bir faktör. Tatar edebiyatına, Çin edebiyatına, Çin sanatına kurulgan itirge buladır ya, tığın ve planetine. Onu bütün planete karay. Bu mundağılar... Yok, mundağılar ayağı dubl. Onlar şunu kursada. Munda 5 kanal hazır. 5'si de bir ögey bir kursada. 5'sine de akşa tulap kirerler mi, nişik kirerler alar. Bilmem mi alar. Bütün nersini akşa koytarıp kalabız. Bit ondagi yetakchilar тоже azrakkina uylarga tiyishtirib bit millatning zotligi to'g'rida. Nishab olar birda uylamaydi. Ул әллә инде таза ямсыз хатыннар чыга. Ул әллә инде тузсыз сөйләй торган егетләр чыга. Ямсызлар. Аларга карап, мин бу милләттән кул теге заявление язып чыгып китәсем килә. Халыкны без гаеплибез тагы. Халык аларга йөри дип. Халык нәрсә карасын? Әгәр дә сәхнәдә шул нәрсә бар икән. Аны белән туйдырасың шул ашы инде ул. Тәнкыйтьчеләрдә күп җаваплылык бүгенге көнне. Тәнкыйть вообще юк бездә. Музыкаль тәнкыйть бөтенләй юк. Нинди зур специалистлар, фикерләре бар. Хутсовет дигән әйбер. Ул Хутсоветның янында кем булачагын бик беләм. Әбенә кирәк. Аның системасы юк бездә, сойлау системасы юк. Ул Хутсовет шушы системаны. Ясый. Тукай премиясын тәкъдим ителгәнче, уже аны кесәсенә куеп, уже аракысын эчеп йөриләр. Системаны булдырыйк хәзер. Анда кемнәр утыра? Менә ул сойлау системасы кирәк. Аның кешеләре кемнәр анда? Әйдәгез тәкъдим итик. Ничек сойларга була? Аның формаларын уйларга кирәктер. Шуны уйларга кирәк. Миңа калса, менә бу сөйләшү, бу җыелышу миңа калса, әле беренче карлыга